Көк йөзе зәп-зәңгәр, ширәмнәр ямь-яшел. Ләкин кызык түгел, шуңа күрә без атышабыз. Дуслар, biz bugün bala şapını iskə düşürgə bulduk. Həm күндәшім иттерек İsaf Нәҗип шапында. İsafqa сораулар бирәм, ул сорауга дөрес җавап бирә икән, димәк, миңа су ата. Дөрес җавап кайтармаса, миңа су атачакны башлап карыйбыз. 1, 2, 3. Аучыны җиңәр өчен ничә үрдәк кирәк? Берәү дә кирәкми. Бу сорауны каян алдың соң син? Су астында йола буламы? Була. Так, ни өчен Том белән Джерри өйләрендә киемсез йөгереп йөриләр, ә пляжда кием белән кызыналар? Соңаны кем белсен инде? Машинанда арысланды күрсәң ни эшлисең? Баш иям. Алдалый. Аю белән көрәштә ничә раунд түзәлер идең? 0. Бәлки бердер, каян беләсең соң син моны? Ладно. Уенчык аю белән дию. Минем. Яхшы. Кайсы мәзәкне яттан беләсең? Мәзәк? Белмим. Үпкәләтә торган сүз әйтә беләсеңме? Беләм. Әйдә. Камерага әйтмим. Камерас. Бүлмәдә үзең генә биеп йөргән бармы? Бар инде әлбәттә. Ә син моны каян беләсең дөрес икән? Яры. Мауглиның иң озын дусты. Аю. Юк, йылан, ура! İlfak сиңа ошаган дип уйлыйм. Миңа бик ошады. Бундай эссе көндә су сибүне миңа үзе бер рәхәт. Менә бу фонтанга үзем дә керермен дип тора идем әле. Инде безнең хөрмәтле тамашачыларыбызга килгәндә, менә безнең театр бинасы моннан күрми әлбәттә, ерак түгел. Хөрмәтле тамашачылар, килегез, күрегез безнең спектакльләребезне. Безнең яңадан яңа премьералар көтелә. Һәм дә инде без сезне яратып, сүеп театрымызга чакырып калабыз. Biz atışırğa.